Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 8 июнь дүшәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Is радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң театр яктылыкка, нурга илтә программасы белән фәннәр докторы Йосыф Алтынышев хәзерләгән Ныгайча нәсихәтләр язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Израиль һәм Иран матбугат чаралары хәбәр итүенчә, Иранның берничә шәһәрендә шартлаулар булган. Израиль армиясе үз һава көчләренең Иран режимына караган хәрби объектларга һөҗүм итүен белдерде. Иран дәүләт телевидениесе Тәһран, Тәбриз һәм Исфаханда шартлаулар турында хәбәр итте. Тасним хәбәр агентлыгы шулай ук Караш шәһәре янында да шартлаулар булуын белдерде. Иранның рәсми Ирна хәбәр агентлыгы Исфаханда ким дигәндә 3 шартлау тавышы ишетелүен хәбәр итте. АКШ илбашы Дональд Трамп Иранның Израильгә ракета һөҗүменнән соң сөйләшүләргә кире кайтырга чакырды. Трамп Иран үз максатына иреште һәм хәзер сөйләшүләр өстәленә кире кайтырга тиеш дип әйтте. Ул Тәһран белән берничә көн эчендә килешүгә ирешеп булачагын белдерде. Иранның ракета һөҗүме Хайфа һәм Назарет шәһәрләренә юнәлтелгән. Бу 8 апрельдәге утны туктату килешүеннән соң Израильгә беренче һөҗүм булды. Һөҗүм Израильнең Бейрутка һөҗүменнән берничә сәгать узгач ясалды. Трамп һөҗүмгә карата канәгатьсезлеген белдерде һәм Израильнең Ливандагы операциясе АКШ белән координацияләнмәгән дип җиткерде. Ул шулай ук Иран һөҗүмендә корбаннар булмавын һәм Израильнең җавап бирмәячәгенә өмет белдерде. Трамп хәрби гамәлләр низак циклын озайтырга мөмкин дип кисәтте. Медицина чыганаклары мәгълүматларына караганда, якшәмбе иртәсеннән бирле Газа күләмендәге Израиль һөҗүмнәрендә ким дигәндә 10 фәләстинле һәлак булган һәм 29-ы яраланган. Бу вакыйгалар утны туктату килешүен бузу турындагы хисаплар фонында булды. Газа шәһәрендә Римал мәхәлләсендәге Фәләстин мәйданы янында Израиль дронының гражданнар машинасына һөҗүмендә 4 фәләстинле һәлак булган һәм 7-се яраланган. Медицина чыганаклары шулай ук 14 яшьлек кызның алдагы көнне Израиль һөҗүмендә алган җәрәхәтләрдән үлүен хәбәр итте. Хан Юниста шәһәрнең көнбатышындагы полиция бүлегенә һөҗүмдә 5 фәләстинле һәлак булган һәм 17-се яраланган. Шул ук вакытта Газаның төньягында Израиль диңгез көчләренең Бейт-Лахия яры янындагы һөҗүменнән соң 5 яралы фәләстинле кыр хастаханәсенә озатылган. Филиппинның көньягында көчле җир тетрәү булды, анда үлүчеләр бар, зилзилә зыян китерде һәм төбәктә цунами турында кисәтү ясалды. АКШның геологик тикшерүләр оешмасы җир тетрәүнең зурлыгын 7,8 балл дип, Алман тикшерүчеләре аны 8,2 балл дип бәяләде. Җир тетрәү Минданау утравындагы Сарангани провинциясе ярында булды. Җирле матбугат хәбәрләрендә ким дигәндә 5 кешенең үлүе җиткерелә. Рәсми затлар Генерал Сантос шәһәрендә корбаннар булуын раслый. Җир тетрәүдән соң биналар зыян күргән яки җимерелгән дип хәбәр ителә. АКШның Тын океан цунами турында кисәтү үзәге Филиппин ярбуеның кайбер өлешләренә 3 метрдан артык биеклектәге дулкыннар китереп бәрергә мөмкин дип кисәтте. Филиппин һәм Индонезия вәкаләтләре ярбуе районнарында яшәүче кешеләрне тиз арада биегрәк урыннарга күченергә чакырды. Türkiye Авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШның Миссури штатындагы Канзас-Сити шәһәрендә Дөнья кубогына әзерлек өчен Англия тарафыннан сайланган кунакхана һәм тренировка корылмасы янында булган кораллы һөҗүмдә ким дигәндә 9 кеше яраланды. Шимбә иртәсендә атыш тавышлары турындагы хәбәрләрдән соң вакыйга урынына килгән полиция районнан чыгып киткән күп кеше белән очрашты. 3 хатын-кызга вакыйга урынында ярдәм күрсәтелде, 6 өлкән кеше соңрак җирле хастаханәләрдә дәваланды. Рәсми затлар барлык җәрәхәтләрнең дә гомер өчен куркыныч тудырмавын белдерде. Ату Англиянең Дөнья кубогы вакытында куллануы көтелгән корылмалар янында булды. Англия җыелма командасы вакыйга вакытында бу җирлектә булмаган һәм хәзерге вакытта Флоридада шикле шәхес әлегә тоткарланмаган һәм тикшерү дәвам итә.
Төркия Җөмһүрияте Тышкы эшләр министрлыгы чыганакларыннан алынган мәгълүматларга караганда, Тышкы эшләр министры Хакан Фидан Иранлы вазифадашы Аракчи белән телефоннан сөйләште. Сөйләшүдә бүген төбәктә барлыкка килгән киеренкелек һәм Иран белән АКШ арасында дәвам итүче сөйләшүләрдәге соңгы вазгыять каралды. 2026 елгы дөнья чемпионатында катнашачак Төркия җыелма футбол командасы АКШның Аризона штатына килеп җитте. Анда ул тренировкалар үткәрәчәк. Майамида әзерлекләрен тамамлаган җыелма команданы алып килгән махсус очкыш АКШның Аризона штатындагы Феникс халыкара аэропортына төшеп утырды. Аннары команда Аризона штатының Меса касабасындагы кунакханәгә китте. Төрек җанатарлары кунакханә ишек алдында команданы байраклар һәм алкышлар белән каршы алдылар. Төркия җыелма футбол командасы дөнья чемпионатының беренче төркем этабы матчында Австралия командасы белән 14 июньдә Төркия вакыты белән иртәнге сәгать 7-дә очрашачак. Әгәй экспортчылары ассоциациясына ясалган белдерүгә караганда, Төркия лимон экспортында алда баручы илләр арасында дөньяда 5-нче урында тора. Әгәйнең җиләк-җимеш һәм яшелчә экспортчылары ассоциациясе башлыгы Җиңгиз Балык экспортның күләм ягыннан кимүен, әкрем ягыннан артуын ассызыклады. Моңа экспорт бәяләренең күтәрелүе сәбәп булган. Башлык Төркия 2025 елда тормышка ашырган 3 миллиард 703 миллион долларлык җиләк-җимеш һәм яшелчә экспортының 11%-ның лимоннан тәэмин ителүен җиткереп, җитештерелгән җиләк-җимеш һәм яшелчәнең уртача 7%-ның экспортка җибәрелүен, лимонда бу күрсәткечнең 33%-ка җитүен әйтте. Җиңгиз Балык январь-апрель айлары турында булай диде: "Лимон экспортыбыз 18%-лык артыш белән 165 миллион доллардан 195 миллион долларга җитте. 2026 ел ахырында лимон экспортында 500 миллион доллардан артып китүне максат итеп куябыз." Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген сәхнә тарихыбыздагы иң күңелле хатирәләргә юнәләбез. Иске Истанбулның онытылмас сәхнә йөзе, чор юморының гәүдәләнеше турында сүз барачак. Бүген сезгә сәхнәнең чын легендасы, юморны акылы белән кушып иҗат иткән бөек остаз Кәл Хәсән әфәнде турында сөйлибез. Госманлы импровизация театрының легендар шәхесе Кәл Хәсән әфәнде 1874 елда Истанбулның Халыҗы авылы җирлегендә туа. Ярлы гаиләдә үскән Хәсән яшьтән үк тормыш йөген үз җилкәсендә алган һәм Истанбул урамнарында йорт сатып көн күргән. Гаиләсе аның яхшы белем алуын һәм уңышка ирешүен көтсә дә, ул театр сәхнәсенә гашыйк була. Кичкенәдән үк чәчләре коелганга күрә аны Кәл Хәсән, ягъни Таз Хәсән дип атыйлар. Шуңа карамастан ул шәһәрдә танылган һәм хөрмәт ителгән бөек комик буларак чын дан казанган. Бала чактан ук тирә-юньдәгеләргә сөйләгән оста шаяртулары аның сәхнәгә сәләтен иртә ача. Ул үзенең сәнгать юлын шул заман осталарының берсе булган Әбдерразак Әбди әфәнде театр труппасында пәрдә операторы буларак башлаган. Аның бердән-бер эше сәхнәдә пәрдәне ачып ябып туру булса да, ул кайвакыт комедиягә охшаган гамәлләре һәм үзенчәлекле стиле белән тиз арада игътибарны җәлеп итә. Бу табигый талант аңа сәхнә сәнгатендә күтәрелергә һәм тиз арада халыкның яраткан артистына әйләнергә мөмкинлек бирә. Кәл Хәсән әфәнде сөйләгән хикәяләре һәм башкарган рольләре белән генә түгел, үткен акылы һәм үзенчәлекле манерасы белән дә тамаша тудыра. Аның сәхнәдәге чыгышы шулкадәр көчле була ки, хәтта театрга бер кайчан да бармаган кешеләрне дә сәнгать сөючеләргә әйләндерә. Айруча Рамазан ае кичләрендә ул Шәйхзадә башыдагы мәшһүр дирекләр арасында чыгыш ясап, Истанбул халкын көлке белән берләштерә. Ул үзенең сәнгатен үзәккә генә түгел, шәһәрнең һәр
почмагына алып бара. Бейкозның пикник зоналарынан алып Üsküdar калкулыкларына кадәр, Кадыкөй бакчаларынан алып Хайдар Пашага кадәр. Барган һәр районда сәхнәләр куелып, ул оста итеп Истанбул халкының күңел ачу ихтыяҗларын канәгатьләндерә. Шулай итеп, аның ярдәмендә театр Истанбул урамнарына таралган җанлы һәм тере мәдәниятка әверелә. Кәл Хәсән әфәндене халык күзендә зур дәрәҗәгә күтәргән чын могҗиза ул Ибиш образына өргән яңа рух иде. Сәхнәдә бер кулында себерке, икенчесенә банка тотып, кыска балаклы чалбар, кәкре фәс һәм озын пальто киеп, ул бөтенләй башка дөньяга ишек ача. Ул кашларын өчпочмак формасында кара төскә буйый, яңакларына һәм борынына аллык сөртә. Тонык тавышлы бу яңа Ибиш персонажын тудыру белән ул хәтта шул чор карикатураларына да илһам биргән якты символга әйләнә. Пәрдә ябылгач ул сәхнәдәге кызык кешедән тулысынча арына. Кәл Хәсән әфәнде урамнарда үзенең затлы пальтосы, сыйфатлы киемнәре, алтын сәгате һәм көмеш куллы таягы белән чын Истанбул джентльмены кебек пәйда була. Ул сәхнәдәге характерыннан шул кадәр аерылып тора, җанатарлары аны урамда очратканда таный алмый. Бу бөек оста бер гомер эчендә ике төрле дөнья яшәгән. Сәхнәдә ул кешеләрнең шатлыгы, ә урамнарда нәзакәтлелекнең гәүдәләнеше. Кәл Хәсән әфәнде сәхнәдәге тиңдәшсез актерлык осталыгыннан тыш юморын кагазгә күчерүдә дә зур осталык күрсәтә. Ул башкалар язган рольләрне генә җанландырмый, шулай ук үз дөньясын, үз персонажларын һәм үз хикәяләрен тудыра. Бу иҗади язу талантының иң ачык мисалларының берсе аның хыялый көтүче яки 24 сәгатьлек буталчыклык дип аталган хезмәте. Бу 4 пәрдәле комедия, никах һәм мәхәббәт темаларына багышланган. Хикәя Маргаретның яратмаган Цезакка кияүгә чыгудан баш тарту белән башлана. Яшь хатын үзе яраткан кеше Джойер белән кабат очрашу өчен авыру булып кылана һәм 24 сәгать тирән йокыга тала. Джойер табиб кыяфәтенә кереп барысында Маргаретның үлүенә ышандыра. Бу буталчыклыктан файдаланып гашыйклар бергә качып китә һәм урман йортына сыена. Анда алар хыялый көтүче белән очраша. Спектакль бәхетле тәмамлана. Маргарет белән Джойер арасындагы бөек мәхәббәтне күргәннән соң Цезак читкә китә. Кәл Хәсән әфәнденең язучылык карьерасы моның белән генә шикләнми. Оста сәнгатьче социаль кыйммәтләргә багышланган күп төрле әсәрләр яза. Хезмәтченең тугрылыгы турында сөйләүче Тугры Ренев һәм батырлык турындагы Гайрәтле көтүче кебек пьесалар ул чорның катгый цензурасы һәм исем үзгәртүләре аша үткәннән соң сәхнәдә үз урынын таба. Гомумән, Кәл Хәсән әфәнде каләмен Зәркан остасы кебек тотып, ул чорның барлык шикләүләренә карамастан театрга мәхәббәтен Истанбулның һәр урамына тарата. Түрк театр тарихында бирәк тә импровизация театрында мөһим шәхес булган Кәл Хәсән әфәнде 6 ай дәвам иткән авырудан соң 1921 елның 14 мартында Истанбулда вафат була. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бу атнада без сәхнәләребезнең бөек остасы Кәл Хәсән әфәнде белән таныштык һәм аның шаян дөньясында кунак булдык. Бу онытылмас исемне һәм аның традицион театрыбыздагы хикәяләрен искә алып, без тагын бер программа ахырына килеп җиттек. Киләсе атнада яңа шәхес белән очрашканга кадәр сау булыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Ногайча нәсихәтләр. Bek sıylı tınlavuşlarımız bu yumayem avru, savlay, kayır bolgan baresinde habarlasamız.
Avru müminler üçün aslı tap kayır bolgan. Nav barede aytılgan manelerdin bir kesegini burunguda aytkan edik. Birevi bir dari hakikatlardan kalganlar tömönbette aytılgan. Ey yaratuşu kudaydı tanıgan avrugan insan. Marazlardın kıyınlığı, korkudun bir sebebi, marazlardın artından bazı vakit acel kelip, insan ölgenge bolgan. Su ölümdün tıspeti, gaplettin yapkan beti, dehşetli körüngön sebep, belki marazın artı ölüm bolurmayken de, sosun maraz insandı korkustup, teleş bergen. Evvel bil berk iman et. Ecel mukadder bolup, vakti avusbay turgan. Allah kaysı zamanga ölümdü yazgan bolsa, ecelimiz so vakit sasırmay şıkıp kelgen. Neşe bek köp avurgandın baslarında yılaganlar, özleri ölüp ozgan. Avır maraz bolganlar, şifa tabıp yaşagan. İkinci bir hakikat, ölüm tıstan körüngöndöy, eş dehşetli bolmagan. Kitabımız Kur'an'dan kelgen nurman körgönümüz, eş bir şek bolmagan delil manelermen insan karab oylasa, ehli iman üçün ölüm kulluk kıyınlıktan bir paydos, azat bolgan. Kabir artına ketken %99 nisbet süygönümüz yoğuklarga, kavusbaga yol bolgan. Akiki vatanına, tağı tetimlik yurtuna kirmege vasıta bolgan. Hem dünya zindanından cennet bakşalarına Kudaydan davet bolgan. Maramatlı Allah'tın fazlından özü zatına kulluk etkenlerge beri karşılığın beri üçün bekletkeni yer bolgan. Madem hakikat betten, ölümdün asıl manesi nav hakikat bolgan, sosu vakit ölümden korkup dehşetke tüsböy, nimet tetimliktin baslavuşu deb bilgenimiz bizlerge kerek bolgan. Ehlullah deb aytılgan bazı veli kullardın ölümden korkanları dehşetinden bolmagan, belki taga ziyada kayır etke edik deb oylavlarından bolgan. Yaşavları tevsilmese, taga köp kayırlar etiyeklerini sengenge, kayır et almay kalırmız deb ölümden korkanlar. İye, ölüm müminge rahmet esigi bolgan, yoldan sapkanlar üçün ebediyen karangı, tüpsüz bir kuyu bolgan. Ey gereksiz yerge marazından maraklanıp, oylanıp turgan insan! Marazda avur körüp maraklanıp turasın. Asıl marakın sebep marazın avurlaskan. Avrudun yengilligin eğer tilegen bolsan,
maraktan erek tur. Marazban sağa kelgen, payda, savaptı oyla. Em sosu marazdın tezok ötüyögünü esle. Maraktı kötörüp at, ene sosu yolmunan, marazdın kökü kurugan. İye marak marazlardı eki kat kaşıgargan. Bilgenimiz avrularga maraklanıp tursa insan, marazı katın katın bolgan. So marazın aslında saklangan bir manevi marazdı kalpke salgan. Maddi maraz soga tayanıp tevsilmey devam kılgan. Teslim bolup rızaman avrudun hikmetin oylap, maraktan kurtulsa insan, sosu maddi avrudun kökü kesilgeni sebep, marazı yengillesip, avruluğu ketip bargan. Marak marazı artık kılgandın kasında, haktın ullu hikmetini red em inkar bolgan, em ilahi rahmetti beğenmezlikke bargan, rahim bolgan Allah'tı şikayet etken sebep, maksadının tersmen tokat yep zarar körgön, marazı taga artkan. İye kay zaman bir insan eğer şükür etken bolsa nimet ziyada bolgan. Aynı sosu kebbinen şikayet em musibetti taga ziyada kılgan. Em maraktın özü tağı ayrı bir maraz bolgan. So marazdın derisi, marazlardın hikmetini em gayasını biliv bolgan. Madem hikmetini, paydasını, nav hakikatlarman bildin, ol melemdi marakka yagıp marazdan kurtul. Ah yerine oh deb ayt. Eyvah yazık nav maraz kaydan geldi basıma degen sözün yerine elhamdülillahi ala külli hal bari alge hamd bolsun degen şükür sözünü yüreğinden kelip ait. Sağlık bankanınız. Nogayça nasihatler. Muhterem тыңлаучылар, Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшлыгыннан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.